ишил бір мезгелет өтті. Рамиль Хасниддинов Бөгелмә районында 20 йыл имам болып эшләй. Магистратурада укыганда фәнни эшчәнлек алып бара башлаган, социаль, мәдәни, мәгълүмати проектларда катнаша. Безнең Шиһабуддин Әл-Мәрҗани әлбәттә Мунтахаб, китап Мунтахаб әл-Вафия дигән китапны тәхкик кылдым. Аллаһның ярдәме белән, укытучыларның ярдәме белән, иншалла, бәлки менә кичкенә генә үзе безнең милләтебез өчен эшебезне керттек. Шамиль Лиров Кыргызстаннан килеп окый, оңарша Уфа Ислам университетын тәмамлаган. Монда туплаган белем дөньяның бар җирендә эшләргә мөмкинлек бирә дип саный. Будущее, пока возвращаюсь домой. Мин монда фәнни эш белән шөгыльләндем, хәзер Кыргызстанда кайтуымны көтеп торалар. Бездә зур мәдрәсә төзелә, шунда мөгаллимлек итәчәкмен. Большое мәдрәсә у нас строится. Магистра исламских наук. Булгар Ислам академиясендә белемне рус һәм гарәп телендә алалар. Чит илдән белгечләр җәлеп ителә. Йорты 2017 елда ашылды. Оның мақсаты өзебізді ислам негізлерін үйретуші дини білім беру системасы болдыру. Житекшілік білдіру үші сынғы иларда фәнни яқтан кәмелләшкәннәр, мұңа шәкіртлерінің қызметлері дәлел болып тұра. Бүгін Бұлғар Ислам Академиясында ислам фәннәрі магистры диплома 21 кішігә тапшырылды. Бұл инде 5-ші шығарылыш. Ғымумән шушы уақыт ішінде академия 16 фәннәр докторы, 99 магистр һәм 15 теолог әзірләп шығарған. Мындағы оқу яхшырақ. Неге мында болмаған әйберлер жоқ. Мәшт бар, артық мәбірата керек бейді. Китапхана бар, қадыр технологияры өзгіз білесін, енді китап керек барсын, интернеттен алып болды. Устазлар да бар. Бүгін юғары оқу ерті жетекшілігі академияны Қазанға көшерге жиыналар деген хабарға ашықлық кіртті. Рассматривался вопрос только о запуске филиала. Қазанда академияның филиалын ғана ашу мәселесі қаралы. Әлеге ол да фикір һәм тәкъдим дәрәҗәсендә генә. Академияда укырга теләүчеләр бик күп. Аеруча читтән абитуриентлар еш мөрәҗәгать итә. Без Қазанда төркем булдыруны ғына күз алыйбыз. Тагын бер әйтәм, әле бу сүздә генә түгел, карар юк. Рассматриваем в Казани запустить вот это направление для казанской группы. Еще раз повторю, что вопрос только на рассмотрение и обсуждение. 17 июнен мында қабыл ету комиссиясы эшли башлай. 100-ге якын гариза жибергәннәр инде. 16-сы Сирия, Мисыр, Кытай, Сенегал һәм Индонезиядан. Булгардан Шулпан Касымова, Ләйсән Сәйтова, Яңа ғасыр каналы.